Ерактан килгән делегатыбыз, Америка төрки-татар ассоциациясе президенты Туран Апакайга бирелә. Исәнмесез. Мин 5 минут. Мин Казанда үсмәдем, шундый тиз татарча сөйләргә өйрәнмәдем, әмма тырышам инде. Бик зур рәхмәт, исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләр. Минем исемем Туран Апакай, Америка, Сан-Франциско районында Берлингейм шәһәрдәге American Turco-Tatar Association исемле оешманың рәисе булам. Бу минем икенче тапкыр Казанда. 2014-тә килгән идем татар яшьләре форумына. Менә бүген беренчеләп шул киләм Бөтендөнья татар конгрессына. Һәм мин бик шат булам сезгә кыска гына аңлатырга безнең Сан-Франциско татарларының тарихын турында. Әмма башта әз генә үземне таныштырыйм һәм хәзердән үк гафу итәм сезгә, минем татарчам шундый оста түгел, инде мин мине тыңлап ишетәсез, Калифорния акцент белән сөйлим. Бәлки сезгә бераз башкача тоела, әмма аңлашыламы минем? Аңлашыла, Аллага шөкер. Беләсезме нигә шулай? Чөнки Балачактан башлап, әни-әтием, әби-бабайларым татар тел белән миңа, аби, апама сөйләделәр. Татарча. Америкада туган булсам да, татар тел мәктәпләр бездә булмаса да, яңлыш, яңлыш сүзләр һәм грамматика ара-сыра куллансам да, ана телебезне тырышып сөйлим. Башкалар да шулай, кем Америкада үсте. Күбебез татарчаны өйдә сөйләргә өйрәндек. Минем әбәйләрем, бабакаем мине бик тәэсир, тәэсир иттеләр. Уйлыйм, кайсыларыгыз әбиемне белә идегез, Шәмсия апакай 26 тапкыр йөрде Америкадан Казанга 1970 еллардан башлап. Сез аны белән таныш булган булсаң, мөмкин булса, буш вакыт, буш вакытта мине күрсәгез, үзегезне таныштырыгыз әле. Шәмсия әбә бик тырышы кеше иде һәм безнен гаиләгә һәм Сан-Франциско татарларга бик булышты татарлыкны күтәрергә һәм сакларга. Без күптән инде шулай татарлыкны сакларга тырышабыз Сан-Францискода. Безнен халкыбызнын гаиләләре күбесе Россиядән 1920 елларында чыктылар. Алар Казан, Уфа, Пенза яклардан китеп, Кытай, Япония һәм Кореядагы шәһәрләрендә урнаштылар. Харбинда, Шанхайда, Кобе, Токио, Нагоя, Seoul шәһәрләрендә татарлар бергә тордылар, мәчетләр, мәктәпләр ясадылар һәм дини һәм милли гореф-гадәтләребезне сакларга тырыштылар. Икенче дөнья сугышыннан соң күп татарлар шул шәһәрләрдән чыгарга башладылар. Кайсылары башта Төркиягә туктадылар һәм кайсылары туры Америкага килделәр. Калифорниягә беренче килгән татар кешесе 1923 елында иде, әмма безнең халыкның күбесе 1950-1960 нчы елларында Сан-Францискога килергә башладылар. Кытай, Япония, Корея, Төркиядәге кебек, халкыбыз анда йетеп, башка татарлар янында торырга теләделәр һәм бер-берләренә булыштылар. Минем туганнарым шулай килделәр Америкага. Әни-әтием икесе дә Кытайда тудылар. Әнием гаиләсе, гаиләсе Төркия бер, Төркиядә берничә ел туктап Нью-Йоркка күчте. Әтиемнең гаиләсе шулай ук Сан-Францискога килде. Безнең мәхәллә шулай башланды. 1960 елында 20 татар гына бар иде, әмма тиз генә күбәйде. Шул ел бу татар иммигрантлар карар бирделәр җәмгыять корырга һәм бу җәмгыятькә American Turco-Tatar Association исеме кушылды. Җәмгыятьнең иң мөһим максаты динебезне һәм милли гореф-гадәтләребезне саклап югалтмаска. Әле яңа килгән булсалар да Америкага, киләчәгебезне уйлап, 1966 нчы елында безнең татар халык бергәләшеп, үзара акча җыеп, бер йортны сатып алдылар. Бүген Америкада үз бинасына булган ике татар җәмгыяте бар, Сан-Франциско һәм Нью-Йоркта. Димәк, бу ике бина Америка татар диаспорасында бик әһәмиятле була. Безнең бинабызда татарлыкны сакларга тырышабыз Америкада. Татар җыр концертлар, театрлар эшләнә. Талантлы артистлар да килеп безгә төрле чыгышлар ясап күңелләребезне күтәрәләр. Милли ашларыбыз белән халыкны җыябыз. Һәр ел пәрәмәч, пируг һәм башка тәмле ашлар үзебез ясыйбыз һәм сатып американ дусларыбызны татар аш белән таныштырабыз. Рамазан аенда таравих намазларга җыелабыз, дини бәйрәмнәр һәм хатимнәр үткәрәбез, кечкенә җыелышлар һәм зур кичәләр уздырабыз. Балаларга дини һәм татар милли дәресләр тәртипләнде, идарә эшләрен алып бару өчен сайланулар була. Үткән ел Татарстан Республикасы Президент Рөстәм Миңнеханов Сан-Францискога килгән иде. Без аны бинабызда каршы алдык. Бик изге кич иде. Тагын да рәхим итегез, Рөстәм абый, иншалла. Иң мөһим, бөтенесе үз көчебез белән, үз теләгебез белән булдырганбыз һәм хәзер дә дәвам итәбез. Арабызда динни белгән агъзаларыбыз җәмгыятебезнең муллалык вазифасын алып бардылар һәм алып баралар. Алар буенча никахлар, бәбәй мәҗлесе, җеназалар, хатимлар, таравих һәм байрам намазлар үткәреп бара. Туран дустыбыз, вакытыгыз. Мөмкин булса, тагын сорауларыгыз булса, мине табыгыз. Мин инде Калифорния акцент белән инде бик тиз табылам үзем. Зур рәхмәт һәммәгезгә. Сан-Франциско, Америкадан күп сәламнәр бөтенегезгә. Бик зур рәхмәт сезгә. Ерак юлларны якын итеп килгәч, безнең съездга бик зур рәхмәт. Әтиегезгә, әниегезгә, туган тумачагызга безнең съезддан сәламләрсез.